Ya Rabbim, һинән файдалы белем, бәрәкәтле ризык һәм һин кабул иткән эш һорайым. Аллаһтың Хәбибе Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмдең һүзләре был. Гыйлем алуга килгәндә, ул айырыуса кесе быуынды кайгырткан. Баллар Аллаһ Тәгаләнең аманаты, гөнаһһыҙ йән ияләре. Күңелдәренең сафлыгын һаҡлап ҡалыу беҙҙең бурыс. Белем тауына тырышлыҡ йәки илке халҡылыҡ менән артылыуҙары ла, ял көндәрен файҙа менән үткәреүҙәре өсөн дә беҙ яуаплы. Мәҫәлән, йәмле йәйҙә мәсеттә балалар өсөн лагерь ойошторһаҡ, беҙҙән дә шәберәк кеше булмаҫ. Кыямат көнөнә әйбет, әдүшәйші, ушал, біләт битінді. Аның нәрсәкәйе бар, Исрафил фәрештәнең? Исрафил ул иң азапҡа мөмкин. Ну, иң азапҡа үлә. Менә кыямат вакыты еткәс, Исрафил фәрештә сур үргәннән соң кыямат башлана иншаллах. А потом 4-нче фәрештә нинди фәрештә? Еще бер фәрештә калды. Азраил. Аллаға шөкөр, күркәм миҙгелдең икенсе яртыһында ла дини курстар алып барыусы хәҙрәттәр бар. Шуларҙың береһе Дәүләкән районы Ҡаҙырғол ауылының Нур мәсете имам хатибы Нурғәле Тимерғәле улы Рамаҙанов. Атай мәрхүм үлгән вакытта ниндидер ниәткә кердем. Мин әйтәм, үҙем уҡып сыҡсам, мин әйтәм, шунда ауыл ерендә ниндидер ярҙамдар биренем. Шундай ниәт менән йөрөнөм, эшләп үҙем Уфала инде йәшәнем. Уфала эшләнем, заводта сварщик булып эшләп йөрөнөм. Адаҡтан ниндидер Аллаһ Тәғәлә әтәргәндер инде ишеткәйнем, беҙҙең Уфала ниҙә Городской дом культуры тип әйтәбеҙ, онда уҡыуҙар алып бара ине. Барып белештем, ниндидер курстар башланғайны, ваҡытлар үткәйне, өлгөрмәҫмен тип, ҡыуып етәлмәҫмен тип, бу группаны туҡтап ҡалдым. Тағында ваҡытлар үтте. Мәсет ҡырына үтеп йөрөйөм ҡайтҡан ваҡытта, туҡтамай әйтәм, бер кереп сығайым әле, мәсеткә белешеп. Белешеп сыҡтым, уҡыуҙар башланғайны, башланса ла керергә булдым уҡырға. Әлхәмдүлилләһ тип әйтәм, Аллаһ Тәғәләнең ярҙамы менән башланған группаларҙа күп тотҡан булдым. Аларҙан да мөштәҙерәк Аллаһ Тәғәлә хәтерләрен астырып, ваятларны йөрөгән сайын, ултырған сайын, эшкә барған сайын, троллейбустамы, автобустамы ятларға тырыштым, итергә тырыштым. Остазларыбыҙға ҙур рәхмәт, инде алар ҙур ярҙам бирҙеләр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Билдәле шәйх Мөхәммәд Әсләм әйтеүенсә, балағыҙға Ҡөрьән хафизы булыу мотлаҡ түгел. Беҙҙең заманда уға Пәйғәмбәрбеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмгә ҡарата һөйөүҙең хафизы булыу зарур. Уҡытҡанда нимәне тәү нәүбәттә өйрәтергә кәрәк дигән һорауға был шәйх иң башта Аллаһтың илсеһе саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, уның ғаиләһенә һәм барлыҡ сәхәбәләренә әҙәп һәм һөйөүгә күндереү тип яуап биргән. Нурғәле хәҙрәт тә йәш йөрәктәр Аллаһҡа, Рәсүлебеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмгә тартылһын, динебеҙҙе ентекләп, ҙур теләк менән өйрәнһен тип оло тырышлығын һала. Әлхәмдүлилләһ, балалар ҙа һынатмай, ысын күңелдән белемгә ынтыла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Мына әлеге вакытта менің кайтканга хәзер 10 ел артык үткәндер инде. Шунда 15-нче елда кайтып авылыбызда мәхәллә оештырып, халыклар белән авыл кешеләрен бер карарга килеп, авылыбызга мәсҗид кирәк дип, мәхәллә оештырып, еләп кына мәсҗид турасында уйлап, мәсҗидте ярдәм төдергә булдык. Без иң әүвәл башлагансы мәсҗидне менә хәйрия концерт оештырдык. Аңа Дәүләкәндә яшәүче Илһам авылдашыбыз бар. Аның ни менән инде шулай бергәләшеп, теге халыкларның ярдәме белән мәхәллә теге концертлары, хәйрия концертлары менән күпмедер акчалар менән, кешеләрнең ярдәме менән фундаментларын салып, 2 ел эчендә шу мәсҗидне без әлхәмдүлилләх салып та кирдек. Бартала Аллаһ Тәгаләнең нибетеннән ярдәме. Кешеләр табынды, егетләр дә, авылдашлар да бартала. Кызганычка каршы менә шунда кемнәр ярдәм иткән, кайберләр юк инде, алар өчен дуалабыз. Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көне рәхимлекләренә ишетсен аларда. Шул савапларга иншалла. Әлеге вакытта менә берничә еллар инде шунда балаларны укытып йөрим, шу мәсҗидтә үзем имам хатип булып эшләйм. Динне алып барырга тырышабыз инде. Фәнзия абыстай имам хатиптың төп ярдәмчесе уң канаты. Күләс йөзле Мөләйим апай дәресләр арасында балаларда телеңдә йотырлык былау, хуш етлеүләнле сәйдәр белән хыйлай, күңелләрен күтәрә. Кадыргыл авылының күркәм мәсҗиденә тирә-як авыллардан йыелып укучы балалар был яйда күп нәмәгә өйрәнде. Адан әйтергә, тәҗвид буенча укырга, әхлак, әдәп кагыйдәләрен зур ихласлык белән төшенә. Һәм буның менән генә сикләнмәй улар. Ата-инәләренә, якыннарына үзләре өйрәтүчеләр, yetkirүчеләр. Алар өйрәнәләр. Кызганычка каршы әйтәбез, менә никахлар укыган, яшьләргә никах укыган вакытта балаларны алып киләләр, ниләрендә, олы кешеләр, ата-инәләре үзләре лә телләре әйләнмәй, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип кәлимә сүзләрен әйтеп китергә. Балаларына никах укыр алдыннан өйрәтергә туры килә. Бу бит инде ата-инәнең иң әүвәл бурысы. Шуңа күрә әлеге вакытта менә шу укыган, гыйлем алган бәндәләр, балалар дип әйтәбез. Алар иншаллаһ алдагы гомерләрендә ата-инәләренә, туганнарына, апаларына бартына ла өйрәтерләр. Алар беләләр тәһарәт алырга. Алар әйтәләр, шуны ярай ашарга, шуны ярамай ашарга дип. Ата-инәләр безгә үзләре әйтәләр. Минең кызым, минең улым шуны нитмәйтеләр. Моны алмайбыз. Шундый булсын, хәлал булсын дип кенә торалар ди. Менә шуңа күрә безне алар ата-инәләрен алар да үзләре тәртипкә тоткан күренделәр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмде Аллаһты яраткан баланың зиһене яктыра, йөрәге сафлана, булмышы дуга, Коръән менән баясак. Илаһи һөю менән хугарлыган кескә йөрәк яктылыкка гына ынтыласак. Балаларыбызды динебез нурынан мәхрүм итмә, Раббым, имандарын куәтлә.